Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hürmetli Башқұртстан халқы. Мен Кенже Болатов Мұрадым Абзарұлы Әлшай районы Қармыш ауылында яшайым. Һәм мұнда туғанмында. Біздің ауылдан Дим буйы елғаһы аға. Біз Мең руынан болабыз. Сізге қысқаша ғана өзімнің несек динге келу турасында сөйлеп кетмекшімін. Бәләкәс сақтан ук мәктәп тәге башқұрт халқы турасында тарихтар тұрмыш хабағы аша өзіміздің башқұрт халқы нинди ислам динінде тұрмыш рәвешен яшәгән сақтарды сағалдыра тұрғаннар бетін һәм оқытушыларыбыз келе тұрғаны һәм һәр вакыт кызыгыны битинде нисек ул мына ислам дине нисек намаз кылгандар монда кылмагандармы ишәп әлеге вакытта безнең халык намазда түгел һәм безгә дин турасында ата-әсәләргә һорау бирһәң битинде кеше кайда була үлгәс һәм башкаһы ян кайда була әйтә торганнар битинде кошка я икенче хайванга бесәйгән монда һәм башкаһы әйләнә дип битинде һәм кызык була торганы ошо коштар хайвандар әлеге вакытта мына берәйһе кемдер әйләнгәндер мына мәрхүм кеше әлеге вакытта нидер кош шул мәрхүм кеше дип уйлый торгайным инде һәм Аллага шөкер шул кызыксынулар моннан битинде үзем Бәләбәй калаһында педагогический колледжды бүткәс шунда экзамендар вакытында кемдер онда аяк киеменә 5 тәңкә һала инде теге әйтәйек суеверие һәм без нишләптер мына Аллаһ Таала шулай итте безне мәчеткә юнәлтте. Шунда мәчеткә барып без хайыр халып башта битендә шуннан безгә агайлар әйтә торганы студентларны күреп битендә акчалары юктыр дип микән мәчеткә акчасыз да кирип була. Булай килегез, булай йөрегез, булай Аллаһтан һорагыз дип шул вакыттарда бит менә иң беренче мәчеттә менән танышу, мәчеткә керү минем Бәләбәй калаһында булды инде. Һәм шунлыктан без ныклап һораша башланык, уйлана башланык. Һәм Аллага шөкер, шул кызыксына торгас, менә күп җавапларыма бит инде Коръәндә миңа Коръәннән таптым инде җавапларны. Һәм ысынлап та безнең бит инде башкорт халкы электән үк Коръән һәм сөннәткә таянып яшәгән аркасындадыр инде Аллаһ Таала безгә шул башкорт халкын шундый бай итеп тарихын күрсәтә. Һәм Аллага шөкер шуңа горурланабыз да. Башкорт халкы гына түгел инде, татар халкы һәм башка мына әйтәйек диндә булган халыкта Аллаһ Таала бару күтәреп күрсәтә кешелеккә, тарихта сагылдыра. Үзем бит инде шул намазды иң беренче башланым бит инде урада намаз тотып шул яулап китаптан карап булһа укып шулай Аллага шөкер дингә кызыксынып кирип киттем, әлхәмдүлиллаһ. Һәм әлеге вакытта минең балаларым бар, гаиләм бар, әлхәмдүлиллаһ. Һәм үзем укытучыга укып чыксам да, 1-2 ел эшләнем укытучы булып. Әлеге вакытта инде һөнәрем икенчерәк, табигать яраткас, шул үзебезнең табигатьте яраткас, урман кыркабыз инде. Һәм агач эше белән булашабыз. Менә үзебезнең авылда менә 2 мәчетебез бар, Кармыш авылында. Аллага шөкер. Йомалар үтә. Без намаз укый башлаганда, монда 2 кеше генә иде, яшь кеше авылда бер агайны улы, ул мәрхүм булды инде. Шу безнең мәчетебездә имам булып торды. Һәм Аллага шөкер әлеге вакытта 15ләп ир-егет йомага йыярга була инде. Аллага шөкер. Шул җәзакаллаһ хайран. Барыгызга уңыштар. Аллаһ Таала еңеллек бирһен. Ассаламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ.